Сіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Шолда шахар советінің 40-нчы утырышы узда депутатлар нинди сұрауларны қорадылар. Балаларның 40 тіләге тұрмышқа ашышақ Тукай районы хакимиятында тіләкләр шыршысы акциясы узда. Шолда шахар советінің 40-нчы утырышы узда, онда депутатлар бірнеше мәсьәлә буенча фикер алыштылар. Толырак келесі материалда сөйләрбез. Гадәттәгечә шәһәр советы утырышы 2024 һәм 2025 һәм 2026 еллар план чорына шәһәр бюджетына кертелә торган үзгәрешләр турында фикер алышудан башланды. Шулай итеп, Татарстан бюджетыннан 565 миллион сумнан артык акчаны депутатлар спорт учреждениеләре хезмәткәрләренә өстәмә түләүләргә, спортчыларны әзерләгән өчен тренерларны бүләкләүгә, конкурста җиңгән педагогларга һәм югары уку йортлары студентларына стипендияга бүлеп биргәннәр. На финансовое обеспечение нового общеобразовательного учреждения профильный лицей номер 42 38 миллионов 195 тысяч рублей. На выплату грантам поддержка общеобразовательных и дошкольных организаций в реализации проектов, направленных на сохранение и развитие языков, традиций, культур народов 2 миллиона 500 тысяч рублей. Республика Татарстан вкладывает финансовые ресурсы в укрепление материально-технической базы наших образовательных учреждений города Набережные Челны. Параметры бюджета меняются, потому что мы дополнительно в этом году за счет увеличения заработной платы на предприятиях, организациях, учреждениях, за счет увеличения количества работающих получили дополнительные доходы в городской бюджет. Шулай ук депутатлар 2025 елга шәһәр советы эшенең якынча планын расладылар. Мы инициативно вместе с вами выступали и предлагали и рассмотрели вопросы, связанные с городскими пассажирскими перевозками. Я думаю, что в 2025 году мы к этому вопросу вернемся. Посмотрим, как у нас после 2024 года изменилась ситуация. Вы о ней тоже прекрасно знаете. В части разработки маршрутной сети. Исегезгә төшерәбез, имин сыйфатлы юллар милли проекты кысаларында быел шәһәр өстәмә рәвештә 90 автобус сатып алды. Ноэль Мәгъдиев шулай ук шәһәрнең социаль-икътисади үсешенең якынча нәтиҗәләре турында сөйләде. Ул махсус операция зонасында булган хәрбиләргә ярдәм итү темасына аерым игътибар бирде. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Балаларның 40 теләге тормышка ашачак. Бүген Тукай районы хакимиятында теләкләр чыршысы акциясы узды. Виза уенчыклары урынына яшел гүзәлдә балаларның теләкләре. Кыш бабайлар һәм кар кызлары ролен башкарма комитет хезмәткәрләре, авыл җирлекләре башлыклары, предприятие һәм оешма җитәкчеләре башкарачак. Ә балаларның хыяллары төрле. Йомшак уенчыклардан һәм рәсем ясау өчен җыелмалардан алып квадрокоптерларга кадәр толырак киләсе материалда. Тукай районы хакимиятында иртә сайлау белән башланды. Башкарма комитет хезмәткәрләре, авыл җирлекләре башлыклары һәм башкалар теләкләр чыршысыннан кагаз шарлар алдылар. Онда баланың хыялы язылган. Бу акцияда мин беренче тапкыр катнашам. Быел мен электә Ахметова Милана йомшак уенчык мишка исеме. Кыш бабай буларак миңа бик тә приятно дип әйтим инде. Ул безнең балаларның желанияларын ашарга бик шатман. Безнең өчен бик рәхәт, чөнки безнең балалар ул безнең киләчәгебез. Тукай районы башлыгы вазифаларын башкаручы Рөстәм Закиров та, башкарма комитет җитәкчесе дә балалар өчен игелекле тылсымчылар булачак. Камил Нәҗмиев 2 шар сайлап алды. Шуңа күрә ул бер юлы 2 баланың теләген үтәячәк. Безнең балаларыбызга саулык, сәламәтлек теләп, аларга инде укуларында, тормышларында яхшы теләкләр теләп, менә шушы аларның теләкләре безнең җитәкчеләр белән берлектә без инде тормышка ашырырга ниятләдек. Без инде бик шатбыз. Шулай үзебезнең район балаларына яңа ел алдыннан аларның инде үзләренең теләкләрен ничектер тормышка ашырырга үзебездән өлеш кертүебез белән без шат. Һәм шуңа күрә инде бу Марселнең теләге обязательно яңа елга кадәр үтәлер дигән сүз бирәбез. Теләкләр чыршысын хыяллар язылган шарлар рәвешендәге 40 открытка бизәгән. Яңа елга кадәр алар барысы да үтәлер дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Геннадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Үзенчәлекле балалар өчен бәйрәм, Шолда сәламәтлеге шикле балалар өчен хәйрия төшкә ашы уздырылды. Чарага автошәһәрдә һәм Тукай районында яшәүчеләр чакырылды. Алар өчен күңел ачу программасы, шулай ук бүләкләр әзерләнгән.
Gülnaz Шишмагаева бәйрәмгә кызы Карина белән килгән соңгы тапкыр зур чарада. Алар 6 ел элек булган. Кыз үзен уңайсыз тойган, шуңа күрә көйсезләнгән. Каринаның әнисе барыбер бәйрәмгә килергә була һәм моңа үкенми. Безгә бик ошады бу бәйрәм, бик ошады, бик зур рәхмәт шундый бәйрәм оештыру өчен. Без үзебез ял иттек, балалар ял иттеләр, нинди матур бүләкләр, зур бүләкләр безгә бирделәр. Бик зур рәхмәт, бик рәхәт булды. Хәйрия төшке ашына сәламәтлекләре шикле балалар тәрбияләүче 20 гаилә чакырылган. Бу бәйрәмгә безне чакыргач, без нык сөендек. Бала менә кич белән йокларга ятканда сөенеп, йокламый, кашан таң атыр микән дип, менә шуңа нык сөенеп. Бәйрәмнәр кирәк атага да, анага да. Бу шундый балалар үзләре бәйрәм бирәләр. Менә шушында килү безгә үзебезнең күңелләребез ничек тә ачылып китә. Без монда беренче тапкыр гына киләбез. Әйе, бик тә кирәк, балаларга бик кирәк бу. Сюрпризлар дәвам итте. Хәйрия төшке ашына килгән һәр балага бүләк җыелмалары әзерләгәннәр. Аның эчендә балалар ярата торган татлы ризыклар. Шулай ук аларга 12 000 сумга сертификатлар да тапшырылды. Бүген без балаларга сертификатлар әзерләдек. Безнең инде үзебезнең партнерларыбыз бар. Кайсылары белән без инде берничә ел дәврендә шулай эш алып барабыз. Без сертификатлар әзерләдек һәм шушы сертификатлар белән балаларыбыз һәм аларның газиз әтиәниләре үзләренә уңайлы вакытта шушы кибетләргә барып, үзләренә кирәк ярак әйберләр ала алалар. Бәйрәм кунаклары сүзләренчә, алар сертификатларын нәрсәгә тотачакларын әлегә хәл итмәгән, әмма бәйрәм аларга бик ошаган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Күп гаиләләрдә балык яңа ел өстәленә мәҗбүри атрибут, шуңа күрә халык бәйрәмгә бөтен көчен куеп әзерләнә. Камчаткадан диңгез продуктлары сатып ала. Инде барысының да күңелен яулаган Камчатка улдыгы һәм балыгы яңадан яршалыда. Ашыгыз диңгез атлы ризыкларын Грин сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бәйрәмнәр якынлашып килә, чалыга быелгы соңгы тапкыр Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсе килде. Яңа ел һәм раштуа өстәлләре ит ризыклары һәм салатларның төрлелеген күздә тота. Әмма өстәлнең төп бизәге әлбәттә кызыл улдык булып тора. Пожалуй, ни один новогодний стол не обойдется без красной икры. Мы привезли вам отборную, зернистую, слабосоленую корочку. Она богата витаминами, микроэлементами. Шикарная корочка. Сüleyman балыгы патша бикәсе, майлы балык һәм кызыл улдык туп-туры сезнең өстәлгә диңгез атлы ризыкларның бик күп төрлелеге. Ассызланган балык, шулай ук салкын һәм кайнар ысул белән ысланганнары да бар. Моннан тыш киштәләр яңа продукция белән тулланды. Креветкалар, стейклар, мидийләр һәм башка продукцияләр. В гости поэтому набрала. В тот раз я взяла, мне так они понравились. Я взяла и тунца, и чавычу, белорыбицу, и еще что-то какую-то. В общем, разных набрала. Ассортимент большой, рыба вкусная, и слабосоленая, и копченая. Нравится белорыбица вкусная, чавыча вкусная. Вот что знаю, что чавыча хорошая рыба, вот ее и беру. Ну и икры взял еще. Чавыча малосоленую сам солить буду, очень даже вкусная. Я каждый раз прихожу, покупаю. Диңгез атлы ризыклары бәйрәм өстәленең лаеклы бизәге булачак. Грин сәүдә үзәгенең беренче катында 31 декабрьгә кадәр Камчатка балыгы һәм кызыл улдык сатып алырга ашыгыз. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Новогоднее чудо с Камчатки к вашему столу. Королева лососевых рыб, красная икра, царская рыба. Все от производителя. С 23 по 31 декабря. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. НТВ+, каналы, от которых не оторваться. ТВ-приставка и годовая подписка по специальной цене. Я согласна.